Мәдәни мирасты һаклау дәүләттең һәм йәмгыятьнең төп бурычларының бере. Өфөнең 450 еллыгы билдәләнгәндә калалагы кумартка объектларда төзекләндерү дәвам итә. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Республикаһы мәдәни мирас объектларын һаклау идаралыгы итәкчесе Салават Кулбахтин. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Салават Назирович, шулай итеп, юбилейга карата нинди мәдәни объектларыбыз төзекләндерелә? Бүгенге көндә безнең управление тарафыннан бирелгән 23 рөхсәт реставрация үткәрер өчен объектларда. Күбенсә ул тарихи үзәктә торган объектлар. Әлбәттә, минем әйтә килә, шулай да ул теге тарихи үзәктә генә алып барылмай. Шулай да Черниковка бистәһендә әйткән буенча Орджоникидзе дворецында эш алып барыла, кинотеатр Победа. Был эш Ради Фаритович тарафыннан оның поручение буенча эш алып барыла. Чөнки былтыр шул ук 450-кә әзерләнгәндә Ради Фаритович акцент эшәне шуңа нитеп тарихи урамдарда булган мәдәни мирастарды, уларның фасадтарын эшкәртеп, матурлап эш алып барырга кирәк дип. 450 еллыкка Өфе калабыз матур иттереп тарихи объекттар каршы алган дип. Гомумән бундай ремонт талап ителгән, хаксыз караш талап ителгән биналарыбыз Өфедә байтак кына, шулай бит. Әлбәттә, безнең Өфе калаһында архитектура яктан объекттар 300-дән артык. Шуңа күрә бүгенге көндә без әйтәбез 23 кенә объект әле эш алып барыла. Без ышанабыз, көтәбез, ул 30-31 августта эш тамамлар дип. Шулай да әйтә килә, ул 23 объект, ул объекттар хөкүмәт тарафында булган объекттар. Калган объекттар, мәсәлән, коммерция хуҗалыгында, ләкин физик кешеләр булган объекттар, шулай да әүдем катнаша реставрация эшендә, улар шулай да 450-кә эште тамамларга йыена дип әйтә килә. Уларга ул яктан рәхмәт әйтә килә. Мәсәлән, Карл Маркс урамында берничә объект бар. Бер объект уже бүгенге көндә эш тамамланып бара. Ул Новиков, особняк Новиков объекты бүгенге көндә эш алып барыла, научный проектная документация әзерлиләр. Әлбәттә, улар быел өлгермәсләр ремонт үткәрергә, чөнки бик катмарлы эш. Гомумән катмарлы ул реставрация, шулай бит, архитектура кумартлары. Әлбәттә, катмарлы, ул ябай гына эш түгел. Ул теге һәрбер кеше теләгән буенча буяу алып кына буярга мөмкинчелеге юк. Чөнки бездә Рәсәйдә, Башкортстанда федераль закон эшен алып барыла. Ул 73-нче федераль закон мәдәни мирас объекттар турында. Унда вис төпләп вис язылган. Реставрация ничек башкарылырга тиеш, айрым талаптар буенча, димәк, ошо закон буенча. Шулай. Ул закон гына, федераль закон гына түгел, төрле приказдар бар, буйруктар, шулай да методический рекомендациялар, реставрация алып барыр өчен методикалар бар. Шул методика буенча вис эш алып барылырга тиеш. Шулай да әйтә килә, бөтә эшләрдә хаклау, мәдәни мирас хаклау эш алып барганда, безнең башкульт наследие бөтә процессты методик яктан гына алып бару түгел, ул шулай да контроль эшен алып бара. Ягъни сыйфатлы башкарыламы, юкмы, шулаймы? Шулай, закон буенча, закон тарафыннан алып барыламы, весь методика буенча эш барамы,
бірей нарушение яқтан эш юкмады. Ә бына гомумән 300дән ашу объект әлеге вакытта реставрация, ремонт талап ителгән Өфөлә генә, дип әйтик. Дәүләттең бөтәһендә барыбер да финансларга баулы реставрация өчен ул тиклем финанс мөгаен юктыр да. Нисектер бына шәхси эшкуарлыкты, коммерция карамагына караган предприятиеләрдә ялеп итеп буламы? Мин монда бер хумга аренда яки бер хумга йортты һатып ал, объект һатып ал дигән программаны күзәңдә тотам. Ул бездә нисек кулланыламы бу программа? Ул әлбиттә ул программа Россия Федерация тарафынан барлыкка килтерелгән бер хумнан аренда, 1 квадратный метр бер хумга аренда, яки бер хумнан һатып алу, ул акцион рәвешеннән билдәләнә, кем хуҗа буласак дип. Шуны әйтә килә, безнең Өфөлә Өфө администрацияна рәхмәт әйтергә теләйм, чөнки инде 2 елдан ашу был программа буенча эш алып барыла. Күп кенә предпринимательләр, эшкуарлар үзләренең кызыкланып күрһәтеп, ул объектларда аукцион аша һатып ала. Шулай да был программа буенча Руса әйтмештәй льготные условия приобретения, уның бер условия бар. Хуҗа теге аукционда ингән кеше, хуҗа буларак уңа вакыт куела, нинди вакыт эчендә ул объектты реставрация үткәрергә тиеш. 2 юлдан эш алып барырга мөмкинчелек бар. Ул реставрация яки капитальный ремонт юлы буенча, ул уның өчен кирәк научно-проектная документация эшләргә, государственная историко-культурная экспертиза үткәрергә. Ул бигрәк катмарлы, ул бигрәк кыйбат эш. Ябай гына булһа, мөгаен безнең кумартлар күптән реставрация үтеп беткән булыр иде Өфөлә. Бүгенге көндә мәдәни министрлыгы, Россия Федерация мәдәни министрлыгы буйрыгы буенча русча әйтмәсә упрощенная форма. Ябайлаштырыла. Ябай форма буенча эш алып барырга мөмкинчелек бар. Ул әлбиттә капремонт дип әйтеп булмай, ул шул ук фасад яктан эш алып барырга мөмкинчелек бар. Тагыла түбәләрне яңартырга, ул әйтмешли косметический ремонт тәртипкә килтерү. Ике методика бар. Шулай да без беләбез, быел Владимир Владимирович Путин, Россия президенты, Совет Федерацияна мөрәҗәгать иткәндә, ул уның шундый тәкъдиме булды. Федераль законды яңынан карап сыгарга, үзгәртергә, яңалыктарды индиргә, чөнки ул федераль закон 2001 елда, ул закон бүгенге көндә заманына җавап бирмәй. Чөнки шул ук реставрация эшен алсак, бүгенге көндә күп кенә технологиялар барлыкка килде, төрле материаллар бар. 2001 елдан алып, әлбиттә, дөнья бер урында тормай үзгәрә, технологиялар. Шуңа күрә, шулай гына әйткәндә, шул ук закон буенча күп кенә кеше, күп мәдәни мирас объектларының хуҗалары куркып, шул объектларда ремонт эшләрен алып бармай. Шуңа күрә ул законды сак кына үзгәртергә, бүгенге замандагы тәртипләрен, карауларын вис карап сыгарга, шул ук федераль законга индиргә. Салат Нәзирович, әлбиттә, Өфө халкын һәм Өфө башкала кунакларын борсыган иң төп һорауларның бере ул Октябрь революциясе урамындагы реставрация. Ундагы шундый үзенчәлекле объекттар, улар нисек ремонтланамы һәм гомумән касанда булһа, уларның яңартылган фасадын күрербезме?
Айе, Ради Фаритович әйткән буенча, был эш бик катмарлы. Чөнки онда мәдәни мирас кына түгел, объекттары гына түгел, шулай ул катмарлы нинди яктан. Былтыр эш башланганы, уже ремонт яктан башлап еберделәр. Чөнки ул урамда, кеше бәлки белмәйдер, элек-электән канализация системаһы юк иде. Бүгенге көндә ул система барлыкка килде. Шулай ук та һау системаһын яңартып, бөтә электрик системаһын вис яңартып, яңа бүгенге требование буенча барлыкка килтерелгән. Шулай ук та был катмарлы эш, чөнки ул юл гына, система коммуникация гына түгел, ул объекттар гына түгел, шулай ук та ул эш буласак шул благоустройство яктан. Шуңа күрә менә бүгенге көндә 8 объекттан ашу, мәдәни мирас объектка ашу, научно-проектная документация эшләнеп бара. Алла бирһә, 2нче елга без шул объекттарга ремонтка сыгасакбыз. Ягъни иң катмарлы өлеше эшләнгән, хәзер реставрация, ремонт башлана. Шулай, әйе. Ул объект, ул урамда бер генә объект түгел бит. Онда Тотыш урам үзе. Тотыш урам, шулай та ул этап буенча барасак, на бүгенге көндә без Октябрь революция урамына итәк, фасад яктан косметический ремонт алып барасаклар, буласак объекттарда ул Ленин урамынан алып Цюрюпова урамына тикле. Шулай та бүгенге көндә полицейское управление, управа полиции тиелгән, бөтәбез дә беләбез бит инде. Октябрь революция урамы менән кушылган Цюрюпова урамы, пожарная часть бар бит инде. Шул объектта бүгенге көндә эш реставрация эше бара. Һәм башка объекттарда шулай ук реставрацияланыр, ремонтланыр һәм Өфөнең йөзе тагыла матурайыр дигән теләктәбез. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан мәдәни мирас объектларын һаклау идаралыгы итәкчесе Салават Кулбахтинга һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.